Xeyirli günler, hürmetli kollegalar, hürmetli kelgan qonaqlar. Yedeş isimli muzikal tragikomediya premyerasi oʻyinidan uyushtirilgan matbuot konferensiyasini boshlab beramiz. Bizning bugüngi qonaqlar Sardar Tohirullo Abdulin, rejissyor, Tufan Rifullo Imomidinov, teatrning bosh rejissyori, Anna Mariya Bosh, rassom ham do'konni boshqaruvchi Farhod Eshotova Muhammadjonov. Xayrli kunlar, hurmatli qonaqlar. Eng birinchi bo'lib Tufan so'zni sizga beramiz. Siz bitimda Kerim Tinchurin ismidagi teatrda belgilangan bosh rejissyor. Ikki premyerani siz qo'ydingiz deb bilaman, uchinchisi hozirlanadi dedilar. Bundan kelishakka, yaqin kelishakka planlarimiz turida qisqacha mikrofon. Xayrli kunlar, hurmatli jurnalistlar. Biz shortda kelibizga bir necha so'z aytib ketasi kela, bizning nida proyektlar bor. Hozirgi vaqtda yangi yilga qadar nida proyektlar chiqa. Ham kelasi yilga qisqacha proyektlar bo'la. No, hozirgi vaqtda endi eng birinchi bizning Sardarning premyerasi chiqa endi Yedesh isimda degan muzikal tragikomediya. Ул endi shunday qiziqli proyekt, chunki ular azir dramaturgiya bilan ishlamaylar. Ular biz bir necha dramaturgni chaqirib, bir necha yozuvchini ular bu asarni repetitsiyalarda to'diralar. Shunga ko'ra tege onlayn rejimda ул ясала bu spektakl. Шуның өчен аның кызыгы да шунда инде безнең. Һәм Сардар инде 20 ел Казанда булмаган. Ул үзе Казан малае, монда туган, әмма 7 яшь булганда ул чит илгә киткән. Бу Казан инде 90-нчы еллардан бик күп үзгәрешләр кичергән. Яхшы якка да, теге яхшы булмаган якка да, чөнки безнең тарихта төрле биналар да, урыннар да булган, кайберләре сакланып калган, кайберләре юк. Менә шуңа күрә Сардарның исендә булган менә урыннар янына барган иде, кайберләре сакланган, кайберләре юк. Шуңа күрә Казан ничек үзгәрде 20 ел эчендә. Шуңа күрә без аның эволюциясендә карап күрербез дип уйлыйм. Һәм икенче безнең премьера ул әкият, Рүзәл Мөхәммәтшинның Асыл кыш дигән әкияте 22 декабрьдә чыга. Ул балалар өчен спектакль, яңа ел спектакле була. Аннары инде безнең Бэби спектакль, Бэби юнәлештә Алмаз Садриев куя спектакльне, ул январьда чыгарга тиеш. Һәм теге яңа проектлар, яңа фестивальләр безнең алда булачак инде. Аларның турында инде аерым сөйләп конференция уздырырбыз дип уйлыйм. Рәхмәт. Әлеге әсәрнең берничә авторы бар дидек, шуңа күрә аларны да атап узсагыз иде. Әлеге спектакльне берничә автор яза дидек. Анда Айрат Бикбулатов, анда Йылдыз Миннуллина, анда Энҗе Дусаева да аларга булыша, һәм Миләүшәнең Гафурова. Миләүшә Гафурова, ул да безгә бик ярдәм итә, тәрҗемә итәргә дә, кайбер сәхнәләрне төгәлрәк корректуралар ясарга инде. Шуңа күрә менә шул 4 кеше инде. Һәм төп драматург безнең Сардар үзе, чөнки ул төрле сәхнәләрне ул да уйлап инде драматургларга әйтә, алар инде язалар диалогларны. Бик зур рәхмәт. У нас сегодня двуязычная пресс-конференция, поэтому, Сардар, многие вас знают все-таки не как Абдулин, а как Сардар Тагировский. Вы, насколько я прочитала сегодня ваше интервью, которое вы давали для Интертат, Рузеля Мухаммедова брала, вы 20 лет вас не было в Казани. Каково это через 20 лет вернуться
там, где вы выросли, и вы также в рамках интервью обещали, что, возможно, вы за 2 месяца выучите татарский язык. Удалось? Нет, К сожалению. к сожалению. Ну, старается человек. Отлично. Расскажите, пожалуйста, коротко, откуда идея, как создавалась концепция данного спектакля и что ждет зрителей? Идея, извините, я не знаю хорошо по-русскому, это я вперед вам говорю. Не только по-татарскому, не знаю, по-русскому тоже еле-еле. Если что-то непонятно, тогда спрашивайте. Идея оттуда, что драматурги предлагали, что могли бы похожую историю сделать современную, как тот человек, кто приезжает после 20 лет в Казань, как он видит Казань снова. И вот об этом и концепции. То есть, я правильно понимаю, спектакль основан на ваших воспоминаниях и, что называется, это ваше возвращение в Казань? Это по времени было, когда была перестройка. Это не только мое возвращение в Казань, я так чувствую, потому что тут речь о Хади Тактаже, о кафе «Сказки» и разных таких мест и ситуаций. И я думаю, это возвращение в 80-е, 90-е годы в Казань. Я не про себя ставлю спектакль, а Потом поколение. да. И через семью, через одну семейную проблему или через семейные ситуации строим глобальную ситуацию, о котором речь в городе в это время, о перестройке, о митинге, и о котором речь глобальная. Спасибо. То есть вы, так скажем, зрителя вернете в Казань 80-х, 90-х годов? 80-е, 90-е годы Казани мы немножечко сумеем вернуться, посмотрев этот спектакль. Я правильно понимаю? По какому-то смыслу, да. Мгм. Тогда можно я передам сейчас слово Анна вам? Мне сказали, что у вас очень интересно происходил подбор костюмов и декораций для этого спектакля. То есть где вы их нашли, как это все сумели раздобыть? Скажите еще раз вопрос. Как проходил подбор костюмов и декораций для спектакля? Hogyan működött a jelmezek meg a díszletnek a felépítése és a megtalálása? Magyarul, igen. Hát a díszlet az egyszerűbb volt, mert a térből indultunk ki, és igen, Декорация была легче, потому что мы pробовали использоваться место у театра, ну, сценарию. de nyilván az is csak azután lett meg, amiután voltunk egyszer itt, értek benyomások, figyeltük a dolgokat, és azután lett a tér. Мы один раз 2 месяца назад приехали в Тинчурин театр на фестиваль и пробовали внимательно смотреть и обсуждать дела. И после этого придумали декорацию. És a jelmezek? A jelmez az később lett meg, elkezdtünk dolgozni, figyeltem a színészeket, néztem előadást, és természetesen beszélgettünk a rendezővel. Костюмы позже начала она придумывать. Она пробовала актеров узнавать, смотреть их, видела их в других спектаклях, видела другие спектакли в театрах и со мной разговаривала. Мне еще подсказали, что также какие-то элементы декорации были, ну, искались вот прям где-то на блошиных рынках и так далее. Это действительно было так? То есть вот ходили, искали показания? Или... piacokon is válogattatok, ez tényleg így volt? Igen, igazából 3 különböző technikával dolgoztam ki a jelmezeket. Általában csak Костюмы с egyet. 3 разные техники она делала. Például dokumentálódtam, Первое – это документация.
van, amit varratok, van, amit vásárolok, Есть, которые дела она шьет, ну шьют они, и которые дела они покупают. és harmadiként van, amit válogatok itt, А третье, что она выбирает. és ez azért van, mert egy olyan világot szerettem volna létrehozni, ami realista a történethez, de valamilyen szinten fantázia világ, ami a színház. Это потому что хотела такой мир построить, который якобы реалистичный, но пробует фантазию тоже строить. Но я не могу не задать этот вопрос. Анне, вы впервые в Казани. Какие у вас впечатления о нашем городе и о нашей республике? Nem tudom nem kiadni ezt a kérdést, hogy te először vagy Kazányban, hogy mit gondolsz az ő nemzetükről, az ő világukról. Én nagyon jól érzem magam, valamitől nagyon boldog vagyok, és a legszebb tapasztalat az, hogy itt az emberek nem úgy működnek, mint ahogy én felépítettem. Я хорошо себя очень чувствую тут, очень радостная, не знаю почему. И у меня есть такие впечатления, что тут люди по-другому работают. Például, ahogy felépítettem a karrierem, hogy minden az információ. Ей нравится, что не так работают тут люди, как она построила карьеру свою, что через информации. Не информации самые важные. Itt minden az a közös tapasztalat, ezért azt gondolom, hogy jobban figyelnek az emberek egymásra. Лучше внимание среди людей, она так чувствует. Больше внимания, да. Извините. Спасибо вам большое. Фархат, сөзні қазір сізге тапшырабыз. Сіз бит инде әлеге спектакльдә төп рольне башкаручы һәм Сәрдарның яшь чагын уйнаучысыз, хәтта тышкы кыяфәт ягыннан да бераз гына сездә охшашлык бар. Әлеге рольне әзерләгәндә, гадәттә бит инде актерлар белән ниндидер кызык хәлләр булгалый. Бәлки сезнең дә менә шундый ниндидер берәр хәл килеп чыкмадымы? Һәм әлеге рольне әзерләүдә төп авырлыкны нәрсәдә күрдегез? Қызық хәл деп, һәр көн қызық хәлләр чыга репетицияларда. Ну, Сәрдар бөтен актерлар белән гапләшеп, сөйләшеп утыргач, берәм менә шундый команда җыйды. Һәм соңыннан инде берничә 5-6 көн үткәч, команданы җыйгач, менә син Сәрдар буласың диде. Беренче булып Мин инде бөтенесе әйтә башлады, менә ошаш, бедрәшәш дип. Мин әле ярый, ничектер, шулай туры килде, мен ул көнне теге чәчне югач, минем шулай күдрәләнә ул, бедрәләнә. Мен аны киптереп нитсәм, сөртсәм димме, ул минем туры була. Бәлки шул да нидер, ничектер, помогло димме шунда. Ярдәм иткәндер әйе. Шулай чәчемне юып кына килүемдә. Ләкин бик кызыклы, менә андый режиссер белән эшләгәнем юк иде әле. Ничектер аны аңлар өчен ул болытларда оча торган режиссер, бик каты болытларда оча торган һәм аны аңлар өчен аның болытларына күтәрелергә кирәк. Тел айырмалык комачау итмеме? Юк, комачауламый, ничектер бик рәхәтләнеп бер-беребезне аңлыйбыз. Мин инде артистларда аңа татар телендә өйрәтәбез ничектер, менә бәйс үзем белә, Ходаем дип җиппәрә шунда. Аннан тавыш булса тавыш ди. Әйдәгез инде аның яраткан сүзе. Менә шулай әкрен генә эшлибез, әкрен дип инде бик тиз эшли башладык. Вакыт әз калды. Демәк, без әлеге спектакльне кайсы көнне күрә алачакбыз? Премьерасы кайсы көнне? Туфан бу бәлки сорау сезгәдер. 2 декабрьдә безнең премьера була. 2 атна калды инде. Алар сәхнәгә чыгалар инде 3 көн премьерадан 3 көн алдан. Декорациялар белән ут куярга инде оркестр белән алар бергәләшеп, шул 3 көндә инде спектакльне эшләп бетереп, икесе, өчесе безнең 2 көн премьера көннәре.
Бик зур рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Рәхмәт. Хәерле көн. Минем берничә сорауым була. Беренчесе Фәрхәт сезгә. Сез монда чакырылган актер буларакмы, әллә инде хәзер труппада, Тинчурин театры труппасында тулысынча эшли башладыгызмы? Һәм икенче, өченче сорауларым режиссерга, туфансыз җавап бирсәгез дә ярый. Почему именно 18+ стоит ограничение? Потом я правильно ли поняла то, что произведение пишется на русском, потом переводится? И еще такой вопрос. Зритель Тинчуринского театра, он очень консервативный. Вообще татарский зритель, он очень консервативный. А у вас иностранный художник и человек, режиссер, который долго не был в России, в Татарстане. Как вы думаете, воспримет ли зритель такой спектакль, поскольку, ну, грубо говоря, поставить спектакль это одно, но продукт еще должен продаваться. Рахмат. Әйдәгез, Фәрхәттән башлыйк. Мен шақырылған артист түгел, мен Аллаға тапшырып Тинчурин театрында эшли башладым. Һәм бу спектакльнең чыгышын мин ничектер үземнең дебют дип саныйм. Менә шундый уңышка ирештем. Тинчурин театрының артисты мин хәзер. Консервативность турында әйтсәк, берничә сүз инде. Минемчә, төрле опытлар бар. Анда менә мәсәлән, минемчә, бу тамашачыга гына, безгә йөри торган тамашачыга гына ябышып ятсак, театр беркайчанда теге яңа тамашачыны китерә алмаячак. Монда төрле театрларны карарга мөмкин. Мәсәлән, театр Станиславский Мәскәүдә. Анда Юхананов килгәч, ул театрны 2 елга япты. Бөтен репертуарны төшеп калдырды, бөтен спектакльләрне япты. 2 ел эчендә ул яңа репертуар төзеде. Әмма без шуңа шул юл белән бармыйбыз бит. Без эшләп карыйбыз. Башта бер спектакльне инде. Аннары карыйбыз, ничек аны тамашачы кабул итә. Чөнки һәр спектакльнең үз тамашачы була. Аны табарга гына кирәк, эшләргә генә кирәк. Мине бу театрга чакыргач инде чакырган кешеләр, алар бит инде Туфан килгәч яңа тамашачыны китерә дип уйладыганнардыр. Теге бик если они бы были очень довольны бы тем, что без нәтиҗәне белә алабыз. Ул беренчедән, икенчедән, минемчә, теге ниндидер авыр темаларда күтәрергә тиешбез без. Ни өчен мин монда авыр тема дип атыйм мин. Аны ул бит безнең трагикомедия, комедиядә монда жанр без әйтәбез инде. Ни өчен? Чөнки анда төп персонажлардан берсе Шүрәле. Шүрәле персонажы аның Сардарның бала-чага бүлмәсендә инде зур стенада зур Шүрәле ясалган иде. Һәм әкият кафеда аның әбисе баш повар булып эшләгән иде. Узак еллар анда да Шүрәле образы булган иде. Әмма шул Шүрәлене бер бандит килеп инде урлап талап чыкты инде шул Шүрәлене. Шүрәленең образы инде ни өчен ул төп? Чөнки аның төбенә карасак, шул образның ул нинди образ? Ул кызыклы, безнең өчен бик актуаль образ. Ни өчен? Чөнки по одной из версий Шүрәле, он тот человек, который променял свое прошлое, свой опыт на то, чтобы быть счастливым сегодня. Көлеп йөрергә, получать удовольствие от этого мира. Но свою историю
свой опыт и свой вчерашний день он забывает. И мында в чем актуальность, что мы сами превращаемся в шурале все. И вот это кыргый неизвестный, который не помнит ни своего родства, ни своей культуры, ни своей истории. Вот, и Сардар тоже тот человек, который пытается сейчас из Шурали выйти в какой-то другой, как бы вспомнить свои корни, свой язык. И на самом деле Шурали это не тот, кто на сцене будет, а те, кто в зале сидят и привыкли приходить в это место для того, чтобы только посмеяться и быть счастливыми только сегодня. Поэтому это тоже для нас очень важно, что поэтому есть в этом трагедия, но и в этом есть высокая комедия. Еще был вопрос про 18+. 18+, но мы, так как такие серьезные как бы темы затрагиваем, нам кажется, что так как пьеса сейчас только она дописывается вместе, она с Сардаром, шуңа күрә теге ниндидер уңайсыз хәлләр чыкмасын өчен без теге перестраховались, да, 18+, аны үзгәртеп булыр, менә спектакль чыгарга тиеш иң башыннан. Рәхмәт, тагын сораулар. Татар-информ, рәхмәт. Хәерле көн, Гөлүс Ибраһимова, Татар-информ. Мөнәсәбәтегез, авторлар онлайн рәвештә эшлиләр дип, онлайн рәвештә ясала дип, ул нишләп шундый форматта эш рәвеш алып барыла? Һәм менә геройларга килгәндә, Сәрдар төп герой, ул чынлыкта да булган дип әйтик инде, чын кешедән алынган. Менә башка геройлар, алар шулай ук чын кешеләр мәле инде, алар уйланып чыгылган исемнәрме? Ул кемгә сорау? Сардаргамы? Мәсьәләсендә. Юк, Сардаргамы, миңамы? Онлайн буенча сезгә дип уйлыйм, чөнки сез әйттегез аны. Онлайн. Минемчә, ул кызык формат. Ул бу форматта, безнең эшләгәнем юк әле. Нәрсә килеп чыгуын да без белмибез. Шуның өчен ул килеп чыгамы, килеп чыкмыймы, без аны күрербез 2 декабрьдә. Һәм хәзерге вакытта яши торган кеше аның кичерешләрен, аның биографиясын алып, хәзерге вакытта без күрәбез инде нинди юнәлештә китә хәзерге вакытта татар театры. Ул хәзер менә карасак, Хуш авылым, икенче аның бүлегедә ул бит яши торган кешеләр белән аралашып куелган спектакль. Күп кенә тарихи персонажлар, Сагит Рамиевлар, Дәрдемәндләр килеп чыга, Мөдәррис Әгъләмовләр. Ул биографиядан алып спектакльләр кую, минемчә ул үз тарихын белү, аңлау, анда нинди фаҗигале әйберләр булды, шуңа күрә аларны өйрәнү, минемчә 80-90 елларны хәзерге вакытта күп куймыйлар. Бик булгавыр чырлар, авыр чырлар. Шуңа күрә без шул чырны алып инде спектакльне куярга теләк туды. Демәк, авторлар, алар ничектер очрашамы берсе белән? Очраша, алар иң башыннан әле фестивальгә, Тинчурин фестивалендә килгәндән үк без аларның белән очраштык, сөйләштек, нинди форматта эшлибез икәнен сөйләштек һәм Сардар килгәч инде бу форматны башладык. Вопрос к вам, наверное, да? Вот Сардар — это главный герой, то есть он же ваш как прототип, получается, то есть имя соответствует, так сказать. А вот другие герои, у них именно это тоже реальные люди или они уже более выдуманные? Много реальных людей. Имена я изменил, потому что я хочу к уважениям быть к ним.
о себе у меня есть ответственность. Ситуации и случаи 70% реальные, 30% это фантазия, которые это зрители придумают. Еще вопросы? Уважаемые коллеги, да, пожалуйста. Спектакльгә кагылмый торган сорау туфанга. Менә Фәрхәтне күрдек, тагын труппада яңа кешеләр бармы? Яңа кешеләр бар, алар студентлар, әле 3нче курста укыйлар, шуңа күрә алар без аны как практика шикелле алдык. Безнең труппа тулаймыш, шыгарым тулы. Анда бер дә буш урын юк. Ничектер безгә бу ситуациядан чыгарга кирәк, шуңа күрә без теге практика алабыз дип студентларны менә 3нче курстан алар безгә йөриләр, алар Сардарның да спектаклендә уйный, берсе хәзер Асылкышта уйный. Без аларны теге хәзерге вакытта теге кулланабыз, эш бирәбез инде. Яңартабыз труппаны. Шул кадәрле күп яшьләр килгәч, олы яшьтәге артистларга эш калачакмысың? Яшь артистлар дип күп итеп без анда күп түгел бит. Анда безнең яшь артистлардан бер генә Альбина исемле. Бөтен яшь артистлар юк. Анда урта буын. Бер яшь менә Фәрхәт килде, һәм тагын 2 музыкаль театр өчен 4 яшь артист күпме ул? Исемнәрен дә әйтсәгез, алар уже тулы кешене труппада эшләячәк. Алар безнең ставкалар юк, шуңа күрә без аларны практикага алдык икесен. Фәрхәт? Фәрхәт ставкада. Шуңа күрә 4 артист, яшь 4 артист, ул минемчә бик әз. Бик әз. Рәхмәт, тагын сорау бар иде. Мөмкин ук тегез. Дәвам итеп кенә сорыйм дәйма менә алар сез алар ничектер үзегез сайлап аласызмы? Әллә инде менә хәзерге студентлар үзләре сезгә килеп теләк белдерәләрме менә эшләү теләген? 2 юлы да бар, сез әйткән кайберләр үзләре килә, карагыз әле мине дип. Инде әмма мин үзем аларга барып, аларны карап, сайлап, менә шулай аларны алам инде. Сәхнә журналы. Зөлфия Гыйльметдинова, сәхнә журналы. Менә минем шундый соравым бар. Пандемия чоры, шикләүләр чорында яшибез. Мәдәни чараларга безнең кодсыз керү тыела. Һәм менә шул кадәр фәлсәфи, бәлки Тинчурин театры өчен шундый яңалык спектакль һәм үз тамашачысына барып җитмәс дип борчылмыйсызмы әлеге спектакль? Мин шул әйберләрне уйлап борчылсам, мин Сардарны чакырмас идем дә бит. Минемчә эшләргә кирәк, төрле әйберләрне эшләп карасаң гына аның нәтиҗәсен күреп була. Эшләмәсәң, теге куркып кына, без хәзер куркып кына яшибез инде бит. Бөтен әйбердән куркабыз. Куркып яшәсәң, менә безне аңламаслар, менә безне теге тамашачыны алга җибәреп, теге син бер адым арттан гына сөрелеп барсаң, театр кайда киләсең? Ул шул комедия клубка әйләнеп, чөнки тамашачы үзе күбесенчә ул яңа формаларны күрмәгәч, ул белми, нәрсә аңа бу яңа форма ошармы, юкмы. Син аны, мәсәлән, ниндидер яңа фрукт бар, син аны кабып карамасаң, син аның тәмен дә сизә алмыйсың. Син дә уйлый гына аласың, нинди тәмлеме ул, юкмы, ашап буламы аны, юкмы дип. Менә шуңа күрә без аны биреп карыйбыз, аның тамашачысы булыр дип уйлыйм. Менә аларның белән эшләргә генә кирәк. Кодлы кешеләрне көтәбез димәк тамашага. Әйе, көтәбез. Кодлы да, кодсыз да, кодсыз да.
Тагын сұраулар, еще есть ли вопросы? На этом, значит, мы уже завершаем нашу пресс-конференцию. Да, конечно, можете. Ну, там был такой якобы разговор и вопрос, в чем, ну, как консервативные зрители. Я так чувствую, что в понятие такого уже названия можем находить в театре Чинчурина, можем находить много венгерских, в итальянских, в румынских театрах. Но зрители, они все разные. И с каждым человеком, когда я сажусь разговаривать, был бы он консервативный или консервативный, я в тот момент только человека чувствую. Когда коллектив садится, конечно, это тогда означает, как говорят, один коллектив, одну группу. Но у меня такое чувство, что театр, он всегда для того, чтобы мы могли по-новому общаться, научиться. И я много людей, когда поехал в Венгрию, много про себя не мог рассказать, потому что я не знал ни язык там, не знал и ни культуру, и не там, и не тут. У меня тут были памяти с людьми. У меня были такие люди, с которыми были хорошие встречи, и с которыми я чувствовал, что мы друг друга понимаем. Как, например, Давати или мама, друзья, не хочу сейчас я говорить. И у детей остается не только культурная часть, остается, кто их любит, и в какой любви они могут жить, и понимать друг друга. Это не только от нации зависит, это зависит от людей. И у меня много памяти осталось, очень много. И я из этих памяти могу строиться, искать в театре. Я эти дела не мог рассказать, когда я был маленький. Может быть, даже позже, когда мне было 20 лет, не мог рассказать. Потом начал учиться как актер и работать как актер по другому языку и как кукольный актер. Потом стал режиссером. Но я потому стал режиссером, чтобы такие дела мог рассказать про себя и про мир, которые просто не мог рассказать на разговоре. И я очень верю в том, что у каждого зрителя внутри есть какое-то свое, у каждого зрителя внутри есть ребенок. И этот ребенок, я думаю, он понимает мир. И я с этой силой хочу общаться. А так подумаю, в свое время Карим Тинчурин и Габдулла Тукай, они сейчас считаются классическими, но если бы они не были в свое время прогрессивные и современные, тогда бы у нас ничего не осталось бы. Я думаю, надо уважать прошлое так, что мы попробуем быть современные. Если мы не попробуем быть современные с традицией, тогда мы прошлое теряем. Спасибо вам большое за дополнение. Мы желаем вам удачной премьеры. Очень надеемся, что мы тоже сумеем посмотреть это произведение. Уважаемые коллеги, а вам хорошего, удачного дня. Всем до свидания. Рахмет. Рахмет, Бекзур Рахмат. Рахмет.